Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün hürmetli televizor караучылар. Яңа туган көн һәр барчабызга сөенечле хәбәрләр алып килсен дигән теләктә, hayırlı сәгатьтә тапшыруыбызны башлыйбыз. Студияда мин Айзилә Батырханова. Бүген пәнҗешәмбе, календарь битләрендә 5 ноябрь. Ел азагына кадәр 56 көн калып бара. Кайбер иҗтимагый оешмалар узып баручы елга нәтиҗәләр ясарга кереште. Шундыйларның берсе Татарстан Язучылар берлеге. 2020 елда Татарстан Язучылар берлегенең устав буенча 19-нчы курылтайы узарга тиеш иде. 4 елга бер уза торган әлеге съезд бик көтелсә дә, килеп чыккан вазгыять каләм әһелләрен җыю һәм әлеге чараны уздыру мөмкин эш түгеллеген күрсәтте. Татарстан Язучылар берлеге 1936 елда оеша. Аның төп вазифасы татар язучыларының яңа буынын тәрбияләү, талантлы яшьләрне барлау, 1000 еллык татар әдәбияты үрнәкләрендә иҗатка тарту. 2016 елда узган Татарстан Язучылар берлегенең 18-нче курылтаенда рәис итеп драматург, прозаик Данил Салихов сайланды. Данил Салихов актерлык хезмәтеннән үсеп чыккан, сәхнә серләрен үз тәҗрибәсендә сынап үзләштергән талантлы драматургларның берсе. Татарстан Язучылар берлегенең бүгенгесе турында тапшыруыбызның кунагы драматург, прозаик Гаяз Исхакый, Саҗидә Сөләйманова, Гамил Авзал исемендәге әдәби премиялар лауреаты, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан Язучылар берлеге рәисе Данил Салихов сөйләп китәр. Данил әфәнде, исәннәрмесез? Исәнмесез. Без инде беләбез, Язучылар берлегенең уставы буенча сез матур әдәбиятны пропагандалый торган, шулай ук инде яшьләр иҗатын үстерә торган оешма. 2016 елдан, ягъни инде сез рәис итеп билгеләнгән чордан алып карасак, Татарстан Язучылар берлегенә күпме яшь каләм иясе килеп кушылды? Сүземне Язучылар берлегенә кабул иткән иптәшләрдән санап китсәм, мин эшләгән дәврдә 29 иптәш Язучылар берлегенә өстәлде. Шунысы кызганыч ки, тормыш дәвам итә. Арабыздан киткәннәрдә шактый күп булды. 39 язучыбызны шагыйрь, прозаик, драматург, публицист, тәрҗемәчеләр алар арасында бар. Зур-зур исемле, абруйлы, дәрәҗәле 39 иптәшебезне соңгы юлга озаттык. Нишлисең, 2020 ел дөресен генә әйткәндә авыр ел булды. Югалтулар бик күп булды. Югалтулар да күп булды. Тарихта мындай ел кабатланмаса да инде һәм шунысын да әйтәсем килә, ул эшләргә дә кумаучаулык ясады. Һәр съезд арасында язучыларның эшләнгән эшләре буенча нәтиҗә салган брошюралар чыга. Менә безнең дә бу ел бит инде барыбыз да беләбез, съезд елда курылтай елы булырга тиеш иде. 19-нчы курылтай узарга тиеш иде. 19-нчы менә шушы тик билгеле сәбәпләр аркасында кызганычка каршы әле тоткарланып килә. Әз генә дөньялар ачылып китеп, әгәр дә безгә рөхсәт бирәләр икән, без инде җыелып матур гына иттереп аны үткәрергә әзербез. Әле күптән түгел генә язучылар берлегендә башта без өлкәнрәк язучылар белән очраштык. Анда Айрат Ренатович Зарипов та килгән иде Дәүләт Советыннан. Һәм инде бик зур очрашу, сөйләшү, киңәшү, ничек итеп телне саклап була, ничек итеп милләтне саклап була, ничек итеп үстереп була, нинди уйлар, нинди фикерләр белән, нинди тәкъдимнәр бар дип, менә шушындый бер очрашу булган иде, бер атнада үтмәде. Ул яшь язучылар белән дә очрашты. Чынлап та яшьләребез 13 иптәш җыелган иде, бик матур фикерләр. Барсы да янып яшиләр, милләт өчен. Алар бүгеннең менә безнең уставта да язылган бит инде. Яшьләр белән эшләү дип. Чынлап та яшьләр күзлегеннән карасаң, бүгенге тормышны алар күбрәк белгән кебек. Алар бала үстерәләр. Ул баланы ничек иттереп әдәбият сөя торган итеп үстерергә, ничек итеп телне сакларга, алар турыдан-туры бүгенге чорда, бүгенге көндә очрашалар үзләренең балалары белән. Шуңа күрә алар шушы дөньяда яшиләр, алар тирәнрәк белгән кебек. Бик
керекле очрашу булды һәм минем уйлавымча комитет рәисе бу очрашудан бик риза булып киткәндер дип уйлыймын. Аннан соң шунысын да әйтеп китәсе килә. Юбилей дигән әйберләр дә бар бит әле. Менә Таҗи абыйга 125 ел булды. Менә гаҗәеп әйберләр бар. Милләтне әйбет төрле милләт кешесе төрлечә карый. Менә Алабуганың мин алам үзәк китапханәсен. Анда рус милләтеннән булган ханым эшли. Ул менә шушы безнең Таҗи гыйззәтне изләп табып, менә шушы китапханәдә шуның ел буена шушының иҗатын пропагандалау буенча эш алып бара. Таҗи гыйззәт заманында анда татар театр труппасы ачкан булган, анда эшләп киткән, күп тә эшләмәгән, әмма ләкин шушы эзне каяндыр чыгып алып, үстереп, менә шушының белән алар ниндидер конкурслар оештырып, без анда аның малай Казбек Таҗи эчендә аның Таҗи гыйззәтнең анакчасы була, Гүзәл Казбековналар белән барып шаккатып кайттык. Бик күп районнарда менә мин хәзер 4 ел идарә рәисе буларак, Язучылар берлеге рәисе буларак күп кенә районнарда чаралар үткәргән кеше. Менә ягъни мәсәлән үземнең шул туган район Актаныш районы әйтимме, Мөслим районы әйтимме, Азнакай, Баулар районы әйтимме, менә Әгерҗедә хәзер дуслашып кайттым. Нурлатта менә без үзебезнең галимебез шул вата прозаик Тәлгат Нәби улының музейларын ачып татар әдәбият көннәре үткәреп кайттык. Һәм инде менә без шушы көннәрдә җыенабыз Тукай районына. Анда безне Фаил Мисбахович көтә, без анда Фәннур Сафин премиясын тапшыру. Ул да конкурс, анда да менә хәзер укучылар да шул вакытта башка һөнәр ияләрдә үзләренең эшләре белән катнашалар. Мин нәрсә әйтәсем килә? Кама-Тама районында быел Туфан абый Миңнуллинның 85 елы. Менә мин анда барып, аның җитәкчесе белән сөйләшеп кайттым. Туфан Миңнуллин 85 агач утыртырга. Анда бик матур итеп лагерь төзелгән балалар өчен. Анда менә хәзер алиялар төзелә. Шушында 85 агач утыртылды. Һәм без аларның арона мөдире белән бергә, җитәкчеләр белән бергә Туфан абыйга кат дигән менә шушындай әйберләрдә эшлибез. Мин моның белән нәрсә әйтәсем килә? 4 ел эшләү дәверендә мин бик күп җитәкчеләр белән таныштым. Менә алар белән танышмыйнча, аларга үзеңнең хезмәтеңне күрсәтмәенчә, син инде аларның сотовый телефоннарын, кесә телефоннарын үзеңдә булдыра алмыйсың. Синдә ышаныч тугач, синең белән матур эшләр булганнан соң, мин аларга кайсы вакытта шалтыратсам да рәхәтләнеп сөйләшәләм, рәхәтләнеп ниндидер чара оештыру мәсьәләсендә алар белән уртак тел таба алам. Нинди конкурслар үтәсең бездә? Бездә бик күп конкурслар үтә. Менә без Чаллы төбәге турында сөйләдек. Безнең анда Факил Сафин дигән үзе галим, үзе балалар язучысы, үзе композитор, нәрсә генә тотса да эшли белә торган иптәшебез эшли. Менә анда безнең Җиз Кыңгырау дигән газетабыз бар. Шушы газетада бергә biz Шәүкәт Галиев исемендәге конкурс оештырдык. Аны бүләкләдек һәм анда аларга бүләкләр тапшырдык. Һәм шушындый ук әйберләр бик күп җирдә бара. Саҗидә Сөләйманова киләбез икән, ул инде хәзер Әлмәттә әдәбият көннәренә әверелде. Әлеге дә баягы Татнефть оешмасы белән Татарстан Язучылары берлегенең уртак проекты бу. Актаныш районында мәктәп балаларыннан алып, анда иҗат итүчеләрдә профессиональ Язучылар берлегендә торган язучыларның да әсәрләре тупланган, менә шушындай сайланма әсәрләр дип язылган инде ул. Менә шушындай безнең китабыбыз дөнья күрде. Аны безнең язучыбыз Актанышта бүгенге көндә яшәп иҗат торган Илфак Ибрагимов төзеде. Рәхмәт аңа, Иңгелнова бик зур рәхмәт. Менә күрә белү. Ә мондай әйбер электән Арча районында чыккан иде. Ул Иштомда булып чыккан иде. Менә ул да менә шушында профессиональ язучы белән бергә, Гамил Афзал белән бергә мәктәптә укыган баланың эше керә икән, ул бала нәрсә кичерә?
Аның янәшәсендә яшәгән бала нәрсә турында уйлый. Бу китапны ачып карауга ул иптәшләре алдында нинди горурлык кичерә һәм ул нинди көч белән бүтәннәрне үз артыннан ияртә. Менә ул яшьләр белән эшләү дигән әйбернең бер сере. Башкарылган эш бик күп, менә сез сөйләп киттегез барысында бәйнә-бәйнә. Иҗат итәргә вакыт каламы соң, Данил әфәнде? Беләсез бит инде, без бит инде сезне беләбез, драматург буларак. Менә иҗат итү мәсьәләсендә безнең авыл хуҗалыгы конкурсы булды. Инде 4 ел эшләү дәверендә мин инде озак кына ял иттем, озак кына күп кенә ял итү үз иҗатымнан, теге үземнең иҗатымны ял иттердем дияргә була. Ни өчен дигәндә, İctimai эшләр белән янып иҗтимагый кирдегез бит эшләр инде. барга, оештырырга кирәк, чыгыш ясарга кирәк, аңа әзерлек кирәк, аны оештырырга кирәк, беләсез инде аның әйбит. Менә мин соңгы вакытта 2 пьеса бетердем. Аның берсе Тинчурин театрында укылды инде. Аннан соң мин инде менә дөресен генә әйткәндә бер повесть язып бетергән идем. Ул повесть Мейдан журналында менә соңгы санда басылып чыкты. Менә шушындай эшләр белән, аннан тәрҗемә эшләре белән бераз шөгыльләндем бит инде мин. Тәрҗемә әйберләре чыкты. Данил әфәнде, рәис буларак инде сез тәнкыйди күзлектән дә карыйсыздыр. Менә хәзерге татар әдәбияты, хәзерге чор татар әдәбиятына сез нинди бәя бирәсез? Без дөрес юлдан барабыз микән? Әдәбият ул һәр вакытта да эзләнүләр белән барган. Сез бик матур сорау бирдегез. Һәр чорның дөрес әйтәсез, яктыртыла торган темалары булган. Бүгенге көн әдәбиятчыларына әйбәт дөресен генә әйткәндә, бәлки бер яктан авырдыр да, бәлки бер яктан җиңелдер дә. 90нчы елларда мин хәтерлим, бер вакыт язучылар туктап алдылар. Коммунистлар партиясы җимерелде. Халык кая барганын аңламый торды. Шушы вакытта дөресен генә әйткәндә, ул драматургияда да булды. Менә без шул вакытта ипләп кенә театрга кирип киткән егетләр, кызлар. Данис Салихов та, Мансур Гыйләҗев та, Зөлфәт тә, Рәдиф Сәгъди дә, шул вакытта безнең һәм башка Гафур Каюмовлар да. Менә шушы вакытта бераз гына тукталып алу булды. Менә бүгенгесе көндә инде biz ikinci dünyada yaşayız. Biz yaşayan, biz ötken çor, ol bir katı özgerdi. Sistema özgerdi. Şuna göre de bir tür şey təsiz. Bugün biz yaşlardan bir kübe örgütler getiyiz. Minanı indi birinci tapqırana etmeyeyim. Minен bir tapqır Baltaş'ta spektakl oynağında, aktör çağında bir jigit gelip soradı. Min Danil abi senin eserlerini көп qaradım. Afgan temasına bir yazaldım. Min bundan sorayım, siz Afganistan'da hizmet ettiniz meni? Eyyedi. Enim mitamin bit Afganistan'da nindi tufraq ekenini de bilmeyim. Ondan nerse ösken de bilmeyim. Min anı niçik yazayım? Yazışığa sefer yürüge gerek. Dünya көрергә кирәк. Шит илләрне күрергә кирәк чагыштырып карар өчен. Менә әдәбият үссен өчен үзеңнең өеңдә лапас артында ихатаңда йөреп кенә әдәбият үсәлми. Ул күрергә тиеш Америкасында, анда ничек яшәгалар. Ул күрергә тиеш Кытайында күрергә тиеш. Һәм ул аны чагыштырырга тиеш. Сәсендә акчасы булмаган язучы biz eser kütəbiz. Hələ də bayağı iyindən 2 metr kitəlməyən kişi нәрsə yazalsın. Ayaz Gıyləcov turunda min eytəm. Ayaz abi pek ağır yazmış geçirgen kişi. Student çağından ayma qulğa alınған kişi. Әммә ләкин ул менә шушында отырганда политическийлар белән анда кемнәр генә булмаган. Нахакка утыртылган, алар bütün законнарны белә торган. Дөньяның bütün тишек тышыгын белә торган абзыйлар белән утырган. Ул шундай аннан йөктәп кайткан. Ул үз күзе белән күргән. Ул аны белгән. Шуңа күрә дә аның әсәрләре тетрәндерә дә, шуңа без аны яратып укыйбыз да.
Авыл тормышын сугыштан соңгы авыл тормышы Мөхәммәд Мәдиев алай язалар идеме? Әгәр дә ул үзе шушында капчыгын асып, арчага җәүләп, бүреләр кичкә талап үтермәгәннәр, шушы юлларны кичмәгән булса. Менә бит ул нәрсәләр. Менә бу хәзерге чор татар әдәбияты дип сүз башладык бит инде без, әйеме? Алар нинди темаларга күбрәк игътибар бирә? Нәрсә әйттегез? Аяз Гыйләҗевне, әйеме, үрнәк итеп күрсәттегез. Менә бүгенге көндә мин әйтер идем, тел, әдәбияткә, мәдәнияткә караш кимеде, байлык, акча üstün чыкты. Синең әдәбиятың, мәдәниятың юк икән, син инде шәхес тәрбияли алмыйсың. Менә шушыңа игътибар ителергә тиеш. Менә 2018 елда сез бер фикер әйткән булгансыз. Әгәр үз милләтеңнең әдәбиятын башка халыкларга җиткермисең икән, эш бармы икән, безнең язып торубыз да кирәкми. Без халыкның зурлыгын бүтән халыкка күрсәтмәсәк, безгә булган игътибар кимәячәк. Менә бүгенге көндә татар әдәбиятын башка халыкларга, башка милләтләргә пропагандалау эше ничегрәк бара? Менә бу соңгы безнең очрашуда да Марат Гатыф улы белән очрашканда да мин бу мәсьәләне әйттем. Һичшиксез, әгәр дә син үзеңнең әсәрләреңне тәрҗемә итмәсәң, әгәр дә аны бүтән халыкка тәкъдим итмәсәң, бүтән халык укымаса, синең әдәбиятыңны бүтән халык бетми, һәм ул халык сине милләт буларак зорламый. Шул вакытта гына зорлыйлар, әгәр дә синең әдәбиятыңда да, мәдәниятыңда да, спортыңда да зур шәхесләр, җир шарына чыга торган исемнәр бар икән, шул чагында халык та, шул вакытта милләтнең дә исеме, республиканың да исеме алга сөрелә. Ул ярак китәсе түгел, без бүген инде караган һәм шул вакытта менә Рәсүл Гамзатовны алсак та, Шыңгыз Аятматовны алсак та, һәм башка бүтән исемле менә бар бит инде безнең шул. Әгәр дә алар тәрҗемә ителмәгән булсалар, ягъни мәсәлән үз милләтендә генә шунда кайнаган булса, бәлки алар шунда юмылып та калган булырлар иде. Но дөрес, көчле әсәрне бүтән халыкта сорап ала. Нәмма ләкин аны күрсәтә дә белергә кирәк. Без тәрҗемә әсәрләре белән шөгыльләнәбез, но бик әз дәрәҗәдә. Һәм безнең ул алда торган зур проблема дип әйтер идем мин шуларны әйткәндә, безгә тәрҗемәчеләр җитми. Biz тәрҗемәчеләрне укытырга тиешбез. Югары уку йортларында Мәскәүгә җибәреп, менә шушындай әйберләрне biz эшләргә тиешбез. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, нинди генә әсәрне алсак та, әгәр дә аның өстендә ниндидер гауга икән, ул кайсы якка гына булмасын, ул укучыга ниндидер бер реклама була. Әйе. Менә ул әйберләрне дөресен генә әйткәндә ниндидер сүз кузгала икән шу әсәр турында, кеше дә уяна, туктала, мин дә укып карыйм әле, ничек икән. Бәлки безнең шушы реклама дигән әйберләребез миннән яшым батыр түгел, җитеп тәпми торгандыр. Бик зур рәхмәт сезгә, Данил әфәнде. Алга таба да сезгә зурдан зур уңышлар теләп калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Татарстан Язучылар берлеге рәисе Данил Салихов булды. Бүгенгә тапшыруыбыз озагына якынлашты. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклagыз. Өйдән чыкканда сәламәтлек кагыйдәләре турында онытмагыз.